Biz менә хәзерге вакытта Биктау районы Ылыкавал авылының изгиләр кабере янында басып торабыз. Бу безнең элегелектән калган изгиләр турында легенда риваятләр яши инде. Монда элек бу урында безнең зиярат булган. Һәм берничә еллардан соң бу зиярат биткән. Зиярат янында инде бер агач, бер каен гына үсеп калган булган. Һәм шушы каен төбендә ике кыз гаип булган. Бу хәлне беркем дә белмәгән. Көннәрдән бер көнне шушы каберлек астындагы, тау астындагы чишмәгә бер хатын суга төшкән. Һәм ул анда бик каты куркып киткән. Анда ике кыз ак күлмәкләрдән чулпылар такканнар икән инде. Шунда дога кылып намаз укып утыралар икән. Һәм алар ул хатынга әйткәннәр: "Курыкма, курыкма, без сиңа тимибез. Һәм безнең монда булганлыкны бер кемгә дә әйтмә. Әгәр дә әйтәсең икән, саулыкка туйынмассың" дигәннәр. Шуннан бу хатын инде шулай туйынмассың дип әйткәннәр дә инде. Шулай да син безгә көндә дога кылырсың дигәннәр. Ярар, бу хатын шулай кайтып киткән инде. Һәм көннәрдән бер көнне бу хатын авырый башлаган инде. Шул авыр үләр алдыннан инде бу сүзләрне халыкка җиткергән инде. Менә шуннан соң инде сугыш чорында инде кызулык башланган инде. Шул колхоз чорында инде икмәкләрне киптерергә утын кирәк булгандыр инде. Һәм шушы каенны колхозчылар ике ир кеше инде кисергә уйлаганнар инде. Һәм булар моны агач пышкы белән инде, кул пышкысы белән кискәннәр инде. Шул кискәндә бер ир кешенең инде күзе сукрайган. Һәм бу сукрайган кешенең ата-анасы инде шушы менә каберлеккә килеп инде, шушы кабергә килеп дога кылганнар, садакалар салганнар инде. Һәм менә шуннан соң шул кешенең күзе күрә башлаган инде. Шул күзе күрсә дә инде, ул бәрбер теге чын күз булмаган инде, кызарып шулай авырта торган булып калган инде. Һәм шулай менә шушы икмәкләрне киптерергә дип инде шушы каен утынын якканнар инде. Менә шул яккасын көндә колхозның я бер сыйыры, я берәр искертенә яшен суга торган булган инде. Шуннан соң моны инде ирләр инде уйлаганнар: "Аха, бу шул изгиләр каргышы булды ахыры" дип инде. Һәм булар инде моңа чардуган кырырга дип ниятләгәннәр инде. Һәм менә чардуган ул вакытта инде кемдер рәшәткәле, кемдер баганалы, кемдер агачлык биреп инде булар моны чардуган итеп кырганнар инде, урап алганнар инде. Һәм менә инде шуннан соң инде шушы көннәрдән, шул еллардан, шул көннәрдән бирле инде безнең авыл халкы инде шушында тау астында изгиләр чишмәсе дип инде чишмә барлыкка килгән. Һәм менә шул чишмәне инде изгиләр чишмәсе дип атаганнар инде. Аның суы инде халык инде бик яратып, бик тәмле дип шул суны кулланалар. Каян гына килмәсеннәр, күрше авыллардан да килеп алалар, Казаннан кайткан кунаклар да шул суны алып китәләр әйбәт дип инде. Менә изгиләр өстенә килсәк тә, иенә керсәк тә, аның өстәл өстендә инде кемдә булса бәрбер килеп адарына икән, үзләренең садакаларын куеп калдыралар икән инде. Аннан соң инде менә шул монда килгән кеше инде шул үзенең садакаларын бирәләр инде, үзләре шушында догаларын кылып дога кылалар инде. Намазларын укымыйлар, дога кылалар инде. Менә бу изгиләр өстендә кабердә ике пар кызның гаибе булган кызларның исемнәре дә табылды. Аларның берсесе Газизә Газиз һәм икенчесе Гайниһаят Газизә булдылар инде. Менә аларның рухына ташлар да куелган инде.